Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, олға таба койбір темалар турында кыскача. Лицензиясыз қалған Автоград банк кіртімшілеріне ақшаларын қайтаруны дәвам ете. Банкның тағын неше миллион сум қайтарасы бар. Балалары республиканыкыннан югарырақ 2023-2024 оқу елы нәтижелері нинди? Лицензиясыз қалған Автоград банк кіртімшілеріне 1 миллиард 300 мың сум ақшаларын қайтарды. Бұл хақта шәһәр мэрі Нөл Мәғдиев хабар итте. Бұл иминлетләштірілген сумманың якынча 57%-ын тәшкил итә. Хәзерге вакытта 2500-дән артык физик һәм юридик затлар акчаларын алуга ирешкән. Банкның тагын 998 миллион сум кайтарасы бар. Баллары республиканыкыннан югарырақ шолда 71 чыгарылыш укучысы БДИда 100 балл алды һәм тагын 3 чыгарылыш укучысы 2 фән буенча 200 балл туплады. Бу хакта бүген мэриядә узган иртәнге киңәшмәдә мәгариф идарәсе башлыгы Рөстәм Хуҗин сөйләде. 2023-2024 уку елы нәтиҗәләре нинди? Бу хакта алдагы минутларда сөйләрбез. 2023-2024 уку елында 6299 сыйныф укучысы һәм 1889 11 сыйныф укучысы укуларын тәмамлады. Рөстәм Хуҗин билгеләп үткәнчә, мәктәпләрдә имтиханнар хокук бузуларсыз узган. Предварительные результаты ЕГЭ таковы. Аттестат с отличием и медаль за особые успехи в учении первой и второй степени вручены 351 выпускнику, выполнившему необходимые условия в экзаменационный период. В прошлом году у нас было 229 медалистов. Средний балл по всем предметам выше показателей республики, кроме информатики и истории. Иң күп балл җыючылар 26-76, 57-77 гимназияләрдә 36, 78, 79 лицейларда һәм 39, 56, 58 гомуми белем бирү мәктәпләрендә 100 балл җыючыларның 45 педагог әзерләгән. Это результат настойчивой работы самих учителей, безусловно, преподавателей, безусловно, родителей. Весь этот триумвират, ученик, учитель и родитель, дает хороший результат, если вот этот весь триумвират работает слаженно и вместе. Вы еще и заметили, что не только наши гимназии знаменитые, 26-я, 78-я, 77-я, лицеи, но и обычные школы тоже являются лидерами по количеству 100-бальников. Имтиханнарның төп чоры тәмамланган, әмма алда тагын 2 көн 4 һәм 5 июльдә сынау тапшырыла. Шулай ук 2024 уку елында шәһәрнең 60 мәгариф учреждениесе базасында 102 профильле 10 сыйныф ачу планлаштырыла. Быел шәһәребезнең 16 һөнәри белем бирү учреждениесе 9 сыйныф базасында кабул итә алып бара. Шуларның 10-сында бюджет урыннары бар, барлыгы шунда 2126 урын исәпләнә. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Армия урынына олар контрактлы хезмәт сайлаганнары шолда урта һөнәри учреждениеләрне тәмамлаучыларның чираттагы партиясе Россия Федерациясы кораллы көчләре софларын тулыландырырга карар иткән. Кайберәүләр әйтүенчә, контракт буенча хәрби хезмәт итү иң яхшы сайлау юлы. Алар тагын нәрсәләр сөйләде. Бу хакта киләсе сюжетта. Яңа хәрбиләр Россия оборона министрлыгының 12-нче баш идарәсе софларында тулыландырачак. Алары Мурманскига барачаклар, шулар әйтүенчә, туганнары аларның сайлауын кабул иткән. Родственники отнеслись к контракту нормально, потому что у меня большинство родственников, все военные. Не было таких, кто не служил, получается, в армии. Меня позвал друг. Сам довольно-таки часто об этом думал, как пойти на срочную или контрактную службу, решил не бросать своих друзей, пойти отслужить вместе. Родители отнеслись довольно положительно, сказали, немножко переживали, сказали, может спокойненько идти, мы думаем, у тебя все будет хорошо, с наставлениями от мужской части, от отца, от дедушки. Үзә һәм автозавод районнары хәрби комиссариатында хәбәр итүләренчә, контракт хезмәтенә кызыксыну артагына бара. Мы всем выпускникам вузов, СУЗов информировали о том, что они могут заменить свою службу призыва на службу по контракту. У нас вот таких ребят более 35 человек, которых мы сегодня рассматриваем как кандидатов на службу на контракт вместо призыва.
Күн сайын хәрби комиссариатка 4-тән алып 9 кешегә хәдәр килән, бигрәк тә дүшәмбе көннәрендә теләүчеләр күп. Атнага уртача мөрәҗәгатьләр саны 20-дән дә ким түгел. Июль ахырына кадәр Татарстанда контрактка кул куйган кеше республикадан 505 мең һәм Россия оборона министрлыгыннан 195 мең күләмендә бер тапкыр бирелә торган түләү алачак. Әлегә сумма миллион сумга кадәр җитәргә мөмкин. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шолда Беларусь ая киемнәре һәм төрек текстиле ярминкәсе барлык сезоннар өчен ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен берничә 100 пар ая киемнәре, шулай ук мендәрләр, юрган һәм башкаларны Муса Җәлил урамы иле 5Б үзәк сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы буенча сатып алырга мөмкин. Хәзер төрек текстиле артыннан чит-илгә очарга кирәкми, чөнки кояшлы Төркиядә Билек шәһәрендә җитештерелгән комплектларны Яр-Чаллыда да табарга мөмкин. Состав ткани для постельного белья полностью натуральный. Здесь присутствуют только хлопковые нити высокого качества. Для пошива постельного белья используются полотна с плотностью расположения нитей 120-150 грамм на квадратный метр, что обеспечивает хорошую мягкость и прочность белья. Легко поддается глажке и делает ваш сон приятным и комфортным. Күргәзмәдә төрек тукымасының күп төрле ассортименты тәкъдим ителгән. Одеял һәм мендәрләр, карават комплектлары, плетлар һәм башкалар. Күп кенә шоулар аларның сыйфатын һәм уңайлыкларын бәяләргә өлгергән инде. Вчера по совету продавца приобрел себе подушку. Сказали, что она снимает стресс и дает возможность хорошо выспаться. Думал, что шутят. Но действительно проснулся полный энергии и сил. Решил приобрести себе еще 4 подушки. Себе, маме. Подушки очень отличные, всем советую. Шулай ук шоулы халкы үзләрен Белоруссиядан килгән сыйфатлы, уңайлы һәм ышанычлы аяк киемнәре белән дә сөендерә ала. Ир-атлар һәм хатын-кызлар коллекциясының зур сайлау мөмкинлеге беркемне дә битараф калдырмаячак. Вообще белорусская обувь нравится многим. Мы почему и пришли, вот искали, где еще есть белорусская обувь. Почему-то не нам, ну, может быть, люди не знают еще, не нашли. Вот пока вот единственный магазин, вот мы вернулись опять сюда и все-таки купили здесь. Белорус аяк киемнәрен һәм Төркия тукымаларын сатып алырга ашыгыз. Адресы Муса Җәлил урамы 55Б үзәк сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Приглашаем на прием к врачу-офтальмологу из Чебоксарской клиники по всем заболеваниям глаз. Запись по телефону 32 27 22.